Казан сөйлей. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының шимбә тапшыларын тыңлыйсыз. Хәзер игътибарыгызга Шагыйрь Әхмәт Рәшитнең Кол Шәриф исемле әсәре буенча эшләнгән радиоинсценировка тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар. Алып баручы Айрат Арслан, Кол Шәриф, Ирек Бахман, Сөембикә, Алсу Гайнуллина, Ядигар хан, Илдус Әхмәтҗан, Шаггали, Илдар Хайруллин. Калган рольләрдә Камал театры артистлары. Baş söz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıq әлі сүзне туганнар. Шул сүз белән эшкә керешкәннәр, безгә кадәр җирдә булганнар. Biz әллә өлгермәбез дидек, чаптык, вакыт аскук тыелды, заман белән заман аймылышты, бик күп нәрсә җиргә куелды. Чәчәк чәчсәк, билчән үсеп чыкты, дөнья куып йөрдек иңелек. Кудык, әмма тута алмадык. Күңелдән качты изгелек. Алланы бар һәм бер дип белгән бабалардан гыйбрәт аласы. Кем булсаң да халкың үткәненнән йөз чиермә, заман баласы. Калдырып тор юк бар мәшәкатең, тыңлап кара чырлар тавышын. Урап кайты гайда Бурынгыдан, zaman белән zaman кавышсын. Кичке азан. Фал китабын карыйк тагын. Хак Тәгалә тәкъдирләргә нәрсә язгансың? Кемне данлап яшәр шәһри Казан? Кайсы якка агар Казан су? Алай. Икенде дә җиткән. Ага гомер, ага. Яшәү фанилык. Фанилык та, әмма сабыйларга әйтер сүзең әйтеп калылык. Ишетсеннәр, көч-куәткә каршы көч-куәтләр куеп базганчы. Шундый уйлар белән акрын гына манарага менде азанчы.
Манарага мінді, ұзақ итіп, қарап тұрды шәһрі Қазанны. Йөрәкләргә салып ниндидер шом, бір моң булып чыкты азаны. Аллаһу Акбар! Аллаһу Акбар! Күзе яшьле иде карт мәзиннең, тыныч түгел иде күңеле. Тирә-юнны камап алган ширу тагын мәкер кыра түгелме? Иртәгәме, бәлки бүген үктер, барыбер дә алыш буласы. Изге яуда мөмин мөселманның хузур Ильяс булсын юлдашы. Дүрт кыйтгага очты изге аваз, Аллаһ Акбар дигән дүрт нида. Әһли ислам душман ниятеннән белмиде әле бер нида. Hayya galas-salah! Hayya galas-salah! Hayya galal-falah! Hayya galal-falah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilahe illallah. Килде халык шулай көндәгечә, намазга дип җамигъ мәчеткә. Узак итеп вагаз сөйләнелде, таралмыйча гына ят читкә. Телгә килде пәйгамбәрле шурлар, Ходай телдә булды һәр даим. Икенде дә тамам, әмма һәр кем таралмыйча торды бер кавым. Миләр түнгән, михраб диварында, күзгә чәнчеп керә һәр хәреф. Нишендер күнегелгән төштә күренмәде бүген Кол Шәриф. Афәтләрдән илне саклар өчен бер чара бәлки күрәдер. Бу низаклы чорда ул Казанда ышанырдай кеше бердән-бер. Сабыр гына аннан кузгалдылар. Бергә иде яхшы яман да. Һәр кем иштән ләгънәт укып кайтты, афат алып килгән заманга. Көндәгечә өмет нуры сирпеп, мөминнәрнең яшы картына кызыл кояш кабат кирип качты Услан тауларының артына. Günahların kaya koyarsın? Namazga dip taharetten algaç, jiyinganda jamigъ мәчеткә, Кол Шәрифкә мәктүп тоттырдылар, шыпырт кына ымлап бер читкә. Кем икәнен Сәйид танымады, тик аңлады, мөһим эш белән яшырып кенә бирә торган булгач, китергәндер кирәк кешедән. Килгән адам ничек пәйда булса, шулай юкка чыгып иреде. Бу хәл бүлмә иңгерендә калган Сәйид өчен хәтта сер иде. Ул мәктүпне ачты кабаланып, якынрак килде яктыга. Язу таныш иде, хәрефләре таныш тавыш булып актылар. Эй Кол Шәриф, хәзрәтеңә мәгълүм,
Мин бит аккыш идем ил йортта. Хәзер исә ятлар тузагында көне-төне канлы яшь йотам. Тыныч кына укып булмыйды кинаялы утлы сүзләрне. Бу кадәрле каргыш тулы язу. Эх, күрмәсен иде күзләре. Бәкләр сүзе сүздер дидеңме син? Шатлансыннар, сүнә кояшым. Мин читлектә яралы кыш бүген, гөнаһларын кая куярсың? Шаггалигә хатын итмәкчеләр, үкреп яшьләр кыярсың. Карт каргага ак кыш тиң булырмы? Гөнаһларын кая куярсың? Сабыемны поплар чукындырды, кяфиргәме ләхет уярсың? Хак динебез мәсхәрәгә калды, гөнаһларын кая куярсың? Син мөнәҗәт яздың Аллаһу дип, һәр гамәлең сайын ху дидең. И кыл шәриф, синең сүзләреңне изге диеп йөргән мин идем. Инде китап сүзен сили, яннарыңа кемнәр җыярсың? Җыен чыпчык тәхет тирәсендә, гөнаһларын кая куярсың? И кыл шәриф, антлар иштең миңа, ант бозарга ничек кыясың? Барасы бар Алла каршысына, гөнаһларын кая куярсың? Бабам кулы таш кидергән кылның турынына башлар иярсең. Ил йортыбыз пранзаран килә, гөнаһларын кая куярсың? Эй, кыл шәриф. Мәктүп узын иде. Сикереште сүзләр, уйнады. Ике күзен яшьле пәрдә каплап, зарый йөрәк елады. Ул сыгылып төште, хәле китте. Гомер буе юкса нык иде. Әллә нинди хәлләр булганда да, йомшарганы булай юк иде. Tildi жанны үч сүз. Гил тилеп торыр, туярсың. Гөнаһларын кая куярсың? Гөнаһларын кая куярсың? Гомер буе хак юлында йөреп, һәр гамәлне хакка багышлап, карт көнеңдә шулай гөнаһ җыеп калдыммыни, ялгыз байгыштай? Кем уйлаган булай булыр дип? Изгелектә иде ниятем. Мәскәү илчесе бит вәгъдә бирде. Аңа каршы кем соң ни әйтте? Саклап калыр өчен ил тәхетен курбан иткән идек аккышны. Худа язган диде, үзе күнде. Аллаһ хәзер булай ник хушны? Ялгыштыңмыни соң, и кыл шәриф? Сизмәдеңме хәйлә мәкерне? Алдандыңмыни соң карт көнеңдә аермыйча туры кәкрене? Каршыгамы тәхет биләгән зат, каракышка бер җим булмасмы? Бездән битәр күбрәк тыңламасмы Мәскәүләрдән килгән тылмачны? Мин бит Алла түгел, Алла кулы. Кайдан барым белеп битерим? Казан иле исән калсын өчен
Тағын нинди құрбан китерим? Хәлсезләнеп чүкте намазлыкка, шөкер итеп Алла барлыкка, елый-елый тәкрарлады бары. Ярлы қағыл, Құдайым, ярлықа. Төш юрау. Йокылары качкан Кул Шәрифнең кояш чыгып килгән чак иде. Җан катына чакырып кичекмәстән йомышчы карт ишек шакыды. Ядгар нәдә димәк йокалмый. Димәк ул да тирән борчуда. Карчыга ук булмаса да, тәки канда булган ярсу бер чыга. Кул була алмый, хаким булып туган, буйсыну һәм күнү юк аңа. Хаким булып яшау бик җиңел дә, бик авыр да икән дөньяда. Кирде, күрде, зурлап сәлам бирде. Ни буйрың, ханым? Баш өсте. Ядгар эндәшмәде. Ишарәләп утырырга кушты. Озак дәшми торгач сүз башлады. Мин төш күрдем, Сәйид. Юрарсың. Әйткән фалың мине сөендерсә, ни теләсәң шуны сорарсың. Баш өсте, хан. Әмма хөкемдарым, мин әйтәмен фалның киресен. Сөендерсә, сөендермәсә дә, мин сөйләрмен фақат дөресен. Я, хуп. Кыю сүзең ошый миңа. Мин дә сөймим башлар игәнне. Ханнар тирәсендә йөри-йөри, оныткансың курку дигәнне. Куркам дип шушы яшкә җиткәч калтыра буг инде төшимме? Хакыйкать салган иманыма. Я, Яггар хан, сөйлә төшеңне. Без бустанда имеш утырабыз. Кәнизәкләр бий, җырдамың. Мин дә уйга чумып, озак кына сырнай авазларын тыңладым. Син кунаклар белән гөр-гөр имеш, җыру әйтеп кыйсса сөйлисең. Хобби хуҗа дисең, күңелләр хуш. Алда нигъмәт, нәрсә телисең? Кинәт кенә әллә кайдан яңгырады аккош тавышы. Җан ачысы белән үзгәләнә. Әй кычкыра, шундый сагышлы. Мәҗлеснең дә кинәт яме китте. Пәйда булды кинәт бер шитлек. Имеш, аккош шунда бәргәләнә. Коткарырга дибез, тик ничек? Мин ашарга куштым ул шитлекне. Син ачтың да, аннан кар да кар, көтү-көтү булып, йөрелеп, очып чыкты бары каргалар. Урабалар мәчет манарасын, кунмакчылар айның очына. Без аптырап, хайран калып тордык. Мин
уянып киттем шушында. Не әйтергә белми торды Сәйит. Я, Кул Шариф, юра, юш килсен. Ил капкасын дошман какмасын һәм кунак булып илгә дус килсен. Урамакчы иде бик ерактан, ләкин Сәйит читкә бормады. Бик хикмәтле икән төшең синең. Ханнар гына күрә торганы. Төшеңдә ни булса, өнеңдә шул. Өнеңдә ни? Идел аръягы. Карга көтү күк ширу баскан, хәүфләнер ниең бар тагын. Яу чыгыйк дип әйтми торгансың бит. Юк, ханым, Алла сакласын. Килгән ширу бер көн кире китәр. Капкаларын гына какмасын. Алар тимәсәләр, без тимәбез. Кирәк түгел безгә җиһаның. Худай сакланганны саклармын ди. Гафил булмыйк димен, эй ханым. Сүз куешкан. Вәгъдә иман дип, Иван белән куллар бирешкән. Башка кайгың юкмы? Котылып тор, сугыш атлы кыен ул эштән. Син әйтмә, аккош турысында. Анысы Сөембикә синеңчә. Күзгә бәреп сорау бирде Ядгар. Ул дигәнчә булыр, ни дисә. Ни әйтергә аптырады Сәйит. Әйтә алмады, юк дип, дөрес дип. Гел дөресен генә сөйләп булмый. Хакимнәрдә бүтән дөреслек. Әйтте Сәйит, күзгә туры карап. Ансы аның шанлы дәүләтебез. Җиңә алмас аны беркем тик. Шитлектәге кебек бәргәләнә, җитми аңа бүген иркенлек. Кояш чыгышымы, байышымы, ят ширүләр баскан бар җирне. Шукымакчы безнең шул аккышны төшеңдәге карга өйрө. Яхуп, никтер миңа соңгы вакыт әллә нинди җүнсез төш керә. Ярар, эшеңдә бул. Моннан ары Сөембикәне искә төшермә. Авыр уйлар уйлап китте Сәйит. Уйламаслык җирдән уйларсың. Ә кулакта өч сүз чынлап торды. Günahların кая куярсың? Günahların кая куярсың? Günahların кая куярсың? Тетнә. Иртән намаз беткәч, ан билде би, серлеген әйтеп им какты. Әйтер сүзе бардыр Кул Шарифкә. Ярар, тыңлар әле бер вакыты. Халык кайсы кая таралышкач, юк бар йомыш табып ан билде, бөтерелде михраб тирәсендә. Аннан Худай кулны ап килде. Сәйит, сиңа бик зур сүзебез бар. Бик мөһим сүз синең эчендә. Атлый бәлки сөйләшербез. Яхшы түгел мәчет эчендә. Кузгалдылар тутып таякларын, әкрен генә корып әңгәмә. Тақва картлар дияр иде берәү, читтән карап торса әгәр дә. Ан билде би әйтте. Гаҗәпләнмә, фитнәдер дип уйлап, аптырап.
иркенләп бер сөйләшеп тә булмый, һәммә җирдә йөз күз, мең колак. Безне борчый Идел аръягында тызбыз килгән урыс чируе. Зия буенда бит тиккә түгел аның кальга корып йөрүе. Берәр чара күрик мәллә Сәйет, йөреп булмый булай исәреп. Йоклап калсак, Ходай ярлыкамас. Хан? Ни уйлавын ханның белеп булмый. Ул бүген хан безгә, аннан. Кыскасы шул, диван халитсен дә, ул чагында курка кем ханнан? Бу бит фитнә. Ходай каршысында нәрсә дип җавап бирербез? Ходай кылда усал итеп әйтте. Соң алайса шулай чирербез. Таш капчыкта күпме яшәп була? Ник мәгең җитми ни суың? Урыс кешеләре җыеп алды тау ягының бөтен басуын. Белә Сәйет, белә. Туган йорты, газиз җире шушы төбәктә. Һич кайтара алмый каршында Ходайга мең теләк теләпте. Ләкин ничек? Нинди тылсым белән 150 мең чиру зиядә, 5 мәртәбә азрак көчең белән сугышырга чыгам димәдә. Юк, җәмәгать. Ул Шәрифнең сүзе әмер сыман кискен нык иде. Япан кырга чыгып кара каршы сугышыр көч бездә юк инде. Соң алайса нәрсә кылабыз соң? Ходай кылның сүзе Сәйетне тамам мингрәтте. Әйтерсең ул сәбәпчесе иде гаепнең. Акыл Шариф әйтте бераз баргач. Көч коралсыз гына туктасын. Күндерергә кирәк яшь Иванны. Безгә каршы сугыш чыкмасын. Мин бит беләм аны. Шактый куркак. Һәр кешесен шикле дип карый. Артында бит аның котыртучы кара шәүлә йөри, Макари. Кара мәче җибәргә иде җайлап кына ике арага. Сугыш кына булмый калсын берүк. Ярап торыр нинди чарада. Ядгар ханга әләк җитмәс борын Казан аны барыбер ят саный. Син ан билде князь Петрны күр. Ә мин капшап карыйм патшаны. Таралдылар берни булмаган күк. Яна иде эчтә зәһәр ут. Ни кыларга мөмкин, мәгълүм иде. Тик исәптә иде һәр минут. Сарай сире. Сирледән дә сирле, нәрсә сирле. Кол Шәрифнең инде нык уе. Бу теге чак мәктүб биргән затның пайда булып юкка чыгуы. Уйдан уйга очына чыга алмады. Кергән, ләкин беркем күрмәгән. Ваемсыз җан ул бит җыру язып, намаз укып кына йөрмәгән. Ул Тутыйны дәште уйлый торгач. Тутый ятим Марый малае. Элегрәк Мәскәү явыннан соң улы иткән иде ул аны. Диварларны Тутый капшап чыкты, һәр ярыгын бакты идәннең. Түшәм исә тоташ актан иде. Һич юк иде ул сер дигәнең. Күчерделәр китап киштәсендә, карадылар ятак астында, әллә ниләр вәгъдә итте Сәйет, башың җитеп серне ачкына.
Тирләп шықты малай. Ышанычны булмас микәнсең һәй аклап. Почмакта тик калды иңе буе биеклеге тигез таш шакмак. Ул нәрсәгә монда кирәккәндер? Утырырга биек, ятсаң тар. Тартып карадылар, кымшанмады. Төшенделәр, ләкин нидер бар. Аударам дип, тутый үзенә таба тарткан иде, бик тиз биреште. Аста исә кара чокыр иде. Таптар чокыр, кеше керешле. Хикмәт менә нидә булган икән. Яшерен юл димәк. Тик кая? Ул арада тутый аска чумды. Һәй бу малай, җиндер бик шая. Үз баласының булмады шул. Йөкле чакта үлде хатыны. Инде менә карый ятимнәрне. Ялгыз иргә бала ятмыни. Савап булыр Ходай каршысында. Сабыйларның кибәр күз яшы. Аерма юк, читме, үзме бала. Мөселман дип тигез сөясең. Никтер озаклады. Кол Шәрифне борчу биләп алды. Ул көтүк булгач, идән чокырыннан килеп чыкты тутый ялт итеп. Әти, була бу куштан ирничә генә барып та. Мин чикердем әле. Барган юлым килеп чыкты куе таллыкка. Булдыргансың бәпкәм. Таллык димсең. Син белдә бу юлны, мин белим. Шундый чая улым була торып, ятларга мин ничек җиңелим. Иртәгә без икәү таң алдыннан качып кына чыгып китәрбез. Сизми калыр димәк һичкем безне, бар саклардан шома үтәрбез. Туган илгә бәпкәм сугыш яный, корал тота кече улыбыз, газават дип илне күтәргәндә бергә булсын иде юлыбыз. Көтелмәгән очрашу. Мәскәүләргә Сәйет таныш иде. Ул карамый акка карага, илче булып байтак киләп сарды Казан белән ике арада. Төрле чаклар булды. Мәскәү аны илчедәсең юкса ни гаеп, каршылады кайчак чырай сытып, каршылады кайчак елмаеп. Иелгән башны кылыч кисмәс дип, бусы соңгы чара бит инде, ул Айшәдә аркадашлар табып, төндә белән кичте Иделне. Шума үтте, патша станында элеккеге ярлык ярады. Тик сарайга җиттем дигәч кенә, уйланылган уйлар таралды. Кем көткән бит? Юкса сарайда да патша уянмаган чак әле. Гөнаһ шомлыгына каршы аннан килеп чыкты кинәт Шаһ Гали. Син менә Сәйет? Я? Ни йомыш? Син килгәнсең икән кем дисәм. Син әле асмадылармыни? Нишәмә хан үлде, син исән. Сәлам бирү кирәк мөселманга. Ахыры дәшми калып булмады. Юкка, мине булай битәрләвең, мин бит сиңа зыян кылмадым. Сез барчагыз җанҗал куптаручы, барчагыз насып куясы. Астын үскә китерербез әле, чөнки Казан җылан оясы.
Син ишекне Сәйет ялгышкансың. Дөньяви эш синнән торырмы? Изге атакайга, Макарийга мөрәҗәгать итсәң урынлы. Иван мине сабый чактан белә. Әтисе дә белде. Элек тә... Хуш түгел шул, патша хәзрәтләре. Казан кызы белән ял итә. Ул борылып кире киреп китте. Кашып калды Сәйет җилкәне. Түбәнчелек белән баш ияргә шуңа туры килер микәнни? Юк. Булмый. Булмый булгач булмый. Шул гөберле бака кабаттан утырсынмы Казан тәхтенә? Мин түгелме ил дип җан аткан? Игә Казаныма. Һәр бер сүзем укта ятылсын. Һәр таш ядрә булсын. Һәр йорт калга. Дошман безне өйдә татсын. Илен, телен, динен сатучылар моннан соң да булыр, табылыр. Тик барсына халык исеменнән хаин дигән исем тагылыр. Агач янса исән орлык кала, ашлы туфрак кала, җил кала. Җил давылга баш имәслек булып, җаннан газиз туган ил кала. Соңгы дуга. Һәм башланды. Көзге аяз көнне мәхшәр купты һәммә җирдә дә. Икеләнеп торгач, алай-булай салды бугай тарих жирәбә. Дер селкетте нидер бүтін җирне, курку алды бала чаганы, кирер тишек тапмый чапталар, мыштым булды шугы шаяны. Әбиләрнең урыс килә дигән куркытуы ахыры рас килде. Урыс, усрак дип үртәп, хәзер менә аннан кач инде. Олылар кулга корал алды. Олыларның эше куркыныч. Ил хәтле, ил хәле мөшкил чакта ятар икән өйдә кем тыныч. Күрше белән күрше әрләшкәндә ярты сүздә калды тукталып. Чапталар дошман каршысына бер-берсеннән җая ук алып. Истәләрдән шәһәр үрләренә ябырылды ирләр, егетләр. Һәр кайсында теләк бер булганга, кирәкмәде гозер үгетләр. Яуды аска уклар, атылды таш, акты су һәм кайнар сумала. Изге җир бу, анда ансат кына бил бирер зат әле тумаган. Бүтән яктан чебен үйрі күк, ябырылган ширу нисанда. Килә тора ширу, үлә турса да. Кыза һаман сугыш, арта корбаннар. Соңгы көчкә инде селтәнәләр,
Капкаларда кизу торганнар. Тышкы яктан жанлы ташкын килә. Мөмкин түгел кыры бетерү. Ут ялмады менә коймаларны, менә үтте алар күперне. Һәм тетрәнде кинәт алгы сафлар, акрын-акрын артка чигенде. Кайдасың, кайда өстәмә көч, килеп җитми һаман ник инде? Казаннарда сафлар сирәгәйгәч, карышыр көч беткәч аларга, Мәскәүлеләр шул иске гадәт инде, бәреп кирде өйләр таларга. Кырып юлда торган бар җанлыны, тарткылашып алар үзара, талаганын илтеп яшерде дә, кабат килде байлык эзләргә. Кинәт аваз салды бер әзмәвер. Ар табышны ташлап йөгерделәр, әрәм китте талап яшергән. Башлыклары тотып тукмамаса, чабасылар иде һәй ерак. Бераз тынып торгач, сугыш кинәт дөрләп китте тагы да көчлерәк. Акыл Шәриф, 60 тутырган карт, бетмәс икән көч бу җанда да. Кафирләрне Гали ничек кырса, шундый гайрәт бүген анда да. Телдә Коръән сүзе, кулда кылыч. Менә кем ул илдә карчыга, ак фәрештә сыман ак киемнән, кайда кыен, шунда ашыга. Як-ягында якын шәкертләре, кайсы нәрсә кулга күтәргән, ант иткәннәр алар, я җиңәргә, я ил өчен шәһид китәргә. Кыза сугыш, ава газиз җаннар, ага каннар, арта корбаннар. Мәскәүләр инде йөр-йөр, кальгага да кирип тулганнар. Үлем би һәрбер карыш җирдә, Азраилгә бүген тантана. Ничә җанын алдың мөселманның, кафирнекен ничә бар сана. Мондый сугыш, миһарбансыз сугыш, 1000 елга бер була торгандыр. Кими көче, кими казаннарның сәгатьләре суга торгандыр. Куллар талган, баш күз тәмам туңган, соңгы ыргу, соңгы селтәнү. Кинәт кемдер арттан искәртмәстән, гөрзи белән урды җилкәне. Акыл Шәриф борылып бакса артка, үз шәкерте тора. Һәм Сәйид бәддуга дип кенә әйтә алды, барып төште җиргә чүнкәеп. Якындагы урыс укчылары гаҗәпсенеп башта бу эшкә, Кол Шәрифне үскә күтәрделәр, як-ягыннан алып кылычка. Күз күрер җир тоташ үлек иде. Димәк, көчләр инде калмады. Бу вахшатны күзе генә күрде, теле белән әйтә алмады. Канга тәмам гарык булган дөнья, ишетмәде аннан бер ахта. Тик гөнаһлы җирдән аерылып, җаны очты оҗмахка. Бик битараф кына нурын сирпеп, үлгәннәрнең яшы картына кызыл кояш кирип бара иде Услан тауларының артына.
Ya Rabbim, haq dinimizni, ko'rkam g'urf odatlarimizni eng og'ir zamonlarda misqil masxaradan aralagan Qul Sharif Said kibik ulug' imomlarimizni kofirlardan tan va jon g'azoblari tatib dunyo qo'ygan so'nggi xonlarimizni izgilar ummatidan isabla. Ey Rabbim, shonli poytaxtimizni, g'aziz yerimizni saqlab shahid ketgan barcha mu'min musulmonlarning o'rinlari mangiga jannatda bo'lsin. Ya Rabbim, xiyonatlar orqasında üz halkının bəddağasına düşər bulğan Şah Vəli hem başqa hain bəndələrini məngiga təmuk kisəv yasa. Ey Rabbim, izgi poytaxtimizni o'rtaq dushmandan saqlab halak bo'lgan boshqa ummat, butun din kishilarining gunohlarini yorliqa. Ya Rabbim, izgi dinimizni, tilimizni, muğubizni, ata baba qadat yolalarin davom etu uchun hammamizga iymon va quvvat bir. Amin. Siz şagir Ahmet Rashidning Qul Sharif ismli asari bo'yicha ishlangan radio insenirovka tingladingiz. Insenirovka avtori ham rejissyori G'usman Ahmadjon, tovush operatori Saniya Hammatova, muharriri Rustam Oqyigit. Programma Tatmedia Respublika matbuot ham g'ammaviy kommunikatsiyalar agentligi yordami bilan hazırlandı.